кейдер, баласын уяттырға, әлбә яйсыз дуслар бар күңеліне юғаттырға дейіп жүргісі келі бүгін. Чөнки біз бүгін Күгәршин ауылына қайттық. Һәм біздің бүгін төп геройыбыз ол Ришат, һәм инде әлбәттә аның тормыш иптәше Фәния. Алар ни өчен ауылга кайтып яшиләр һәм ничек монда аларга барлык сорауларга да алга таба җавапларны бербез. Киттек. Бүгенге чыгарылышыбызның төп герое менә Ришат. Ришат, иң беренче соравым бу сезнеке, шулай бит? Алланың белән шөкер, яшәп ятабыз. Димәк, авылда яшәүче яшь парлар буларак инде сезгә хөкүмәт бернәрсә бирмәде. Хөкүмәт бирмәгән шу капиталды, бала капитал алдык инде. Бала акчасы, икенче бала тудаган шу капиталга үйне сатып алдык. Шуннан соң шул зурайтып үзебезчә планлаштырып проект төзеп дигәндәй үйне лайттык инде. Ни өчен авылда яшисез? Бу карарга ким килде башлашасы, Фәниямы, үзеңме? Бу карарга Фәния дип башта без балык бистәсендә яшәп алган идек. Бер жыл чамасы ахырсын инде. Ана квартирада снимает, ниткәштен квартира шамалын иште, авылга тартып. Гел авылда бит инде туганнан бирле дигәндәй. Каласы килмәш авылга. Каласы килгәндер инде. Ну, сен үзеңне мин авыл җанлы кеше дип әйтә аласыңмы? Авыл дип авылдан курыксак шәһәргә киткән булыр инде ул дип бүтән теге хезмәттән нидән курка торган булсак бит инде. Шәһәргә тартылган булыр ик шунда. Китәсе килмәде инде. Һәм инде алга таба да сез авылда калырга планлаштырасыз, шулай бит? Авылда да инде итеп белән хәниткәш иләрне иткәш алайткаш яңарткаш дип әйтәм. Монда үкенү хисе юкмы? Ничек шәһәргә китмәдек микән дип? Үкенү югарсы иптәшем дә алай ни булмагач каршы булмады. Авылда калырга ризалашкач. Мәктәп бар, садига бар. Фәния, ни өчен Күгәршин авылы? Ни өчен монда кайттыгыз? Ни өчен монда кайттыгыз? Ришатның туган авылы, туып үскән авылы. Иптәшем, ничек дип әйтим, җирне ярата, тракторда эшли. Шуның өчен теге үз ниябезне авылда яшәп тормыш итәргә дип кайттык. Аллага шөкер, 2 балабыз бар. Кәрим һәм Сәлим. Кәрим һәм Сәлим. Син эшлисең мәктәптә? Мәктәптә Оператор булып? Оператор булып. Нишли ул оператор менә? Оператор нишли? Җылылык җибәрә мәктәпкә. Бу бюджет. Бюджетный, бюджетный. Өйегездә нәрсәләр бар менә, маллар? Маллар хайваннар тотабыз инде булай. Суйымлык маллар дип әйтәм инде. Нигә? Сыер малларын иткән югар алай. Һәм шунда сорап үтим, үзегезнең берәр нинди эшегезне ачасыз килмиме авылда? Нинди бизнес эшләп буламы? Бизнеска бит булай гына башлап китеп булмый, шул үзеннән дә бит ничә башка хайван белән тотып берәр ярдәмче булса ярар я. Арт нитүче дип булышып җибәрүчеме дигәндәй. Димәк, сез менә икегез дә бюджетный эштә эшлисез, һәм шул алынган акчага яшисез. Инде әзрәк трактор булгач, трактор белән шунда эшлибез дигәндәй. Юк, ярар, ансы аңлашыла ие. Минем шуны сөйләсем килә, менә авылда яшәр өчен, авылда алына торган акча җитәме? Ул акча белән яшәп бетереп булмый, анда хөкүмәтнең ул зарплатасы белән анда. Ну, күпме менә уртача? Авылда зарплата, мәктәптә садикта эшләүчеләрнең монда белән таңга кайта клубта эшләүчеләрнең. Уртача нинди зарплата ала? Монда шу 12-15 инден күбе. Сез килешәсезме, авыл өчен бу бик авыл өчен дә әле бу бик аз дип әйтим. Аз булмыйча. Әллә инде 15 меңгә яшәп буламы авылда? 15 меңгә яшәргә садикат беләргә кирәк. Бер балага 3 мең. Газат беләргә кирәк 4 мең менә шуны шул апарак кыш көннәре бит. Аның белән җырып чыгып булмый шул инде. Сез шәһәрдә яшәп алдыгыз. Шулай бит? Без район үзәгендә яшәп алдык. Районда тордык 1 ел чамасы. Һәм үзебезне анда ничектер үз өебездә яшәгән шикелле тоймадык диелмәсәң, безгә анда яшәүе авыр булгандыр инде. Мөгаен шулайрак булгандыр. Безне гел авылга тартадыр. Менә ничек нитсәк тә ял вакыты җитә башласа да, безне авылга тартадыр әниләр җанына. Менә шул. Үзең кайсы авылда? Мин күрше авылдан Зәңгәркүл дигән авылдан. Зәңгәркүл дигән авылдан. Ничек менә анда күчеп кайтмадыгыз? Ничек анда күчеп кайтмадык? Бу һаман шул Ришатның туган авылы бу Ират сүзе. Ират сүзе, әйе. Әтәйнләрегез
Әтиәнләр Ришатнакылар әйем болда яшиләр, төп йортта яшиләр. Ришатның энегәше тормышлы хәзер, ул анда яши. Анда миндә инде. Шәһәргә йөрисезме? Шәһәргә жүрибез кирәк әйберләргә өчен дип әйт. Туеп кайтасызмы әллә инде киресенчә, яшьләргә иде шушында дип кайтасызмы? Юк, туеп кайтабыз. Туеп кайтасыз, әйме? Димәк, сез шәһәргә авылдан китәргә җыенмыйсыз. Юк. Every night in my dreams, I see you. Мәктәптә эшләгәч шуны сорау бирәсе килә. Мәктәптә балалар күпме? Балалар быел ничә икән? 90 ничә мең, 95 микән инде. Бу берничә авылдан. Авылдан Зәңгәркүлдән Балташ, Ямаш, Күкидән. 9-10 бергә инәләр. Аха, сезнең мәктәбегез 11 еллык монда. 11 еллык мәктәп. Димәк, менә бит әйтәләр, мәктәп белән садик бар икән. Димәк, авылның киләчәге дә бар дип. Бал яшьләрәс кала бит, балалар кимейне бар бер. Садикта да зәяләр. Яшьләр дигәч, авылда яшьләр күпме? Бармы гомумән? Яшьләр безнең шамалар ничә сизми икән бер. 10га җыела микән, 10 юктыр миндә шу. Әмнә сездән соң булган поколение, дип әйтик, буын бармы андыйлар? 20, юк, 20 яшьрәкләрме? 25 яшьләр. Алар сирәгендә сирәк амдылар. Сирәкме яисә? Эс. Димәк бар. Сораулыгына инде. Ни өчен яшьләр шәһәргә китә? Шәһәр дип шунда укыйлар да, шунда палаталардан эш килеп чыккач, авылда эш юк бит инде алай юк. Авылларны яшәтер өчен, авыллар үлмәсен өчен дип әйтик, яшьләрнең кайтып эшләве, яшьләрнең кайтып яшәве кирәк авылларда. Менә бу проблеманы сезнең карашка ничә иттереп чишеп була? Бармы моның чишү юллары? Хөкүмәт булышса бардыр инде ул. Әзә булышып җибәрсәләр инде. Менә мәсәлән сезнең гаилә сезгә булышмаганнар, сез үзегез алып алгансыз. Бар мәсәлән сорадык, ләкин бирмәделәр дип тә сөйләүче яшьләр бар. Димәк, монда хөкүмәттә дә шулай бит. Хөкүмәтнең дә эшләве кирәк булыр. Эшләве кирәк бит инде. Нолдан бит башлап эшләп китеп булмый инде аны. Әзә ярдәм кулын сузалар. Менә ярар, сезнең авылга кайтты ди яшьләр, аларга эш бармы? Эш монда нәрсә? Мәсәлән, камилат мраморный мәсәләсе шул монда яшь. Анда дагы кешеләр бар инде дип әйтәм. Анда бит кеше җыймыйлар инде. Мәктәптә, садикта кадрлар җитмәү дигән проблема юкмы? Юк, анда нәрсәләр юк. Димәк, сезнең монда укытучылар. Булса гына шул кайтып, анда кайтучылар юк бит әле. Авылларга яшьләр кайтып яши һәм эшли башлый икән, димәк, безнең авылларыбызның киләчәге дә булачак. Бу мин авылда калам проектының чираттагы чыгарылышы иде. Пока.